Районның агросанагат комплексы предприятиялары күпме көч, күпме тир түгеп үстергән уңышны җыеп алу өчен көрәш башлады. Быелгы уракны иң беренчеләрдән булып 13 июль көнне Маяк кооперативы уңганнары башлап җибәрсә, бүгенге көнгә Урожай токымчылык заводы җәмгыяте, Үзәк МТС предприятиесенең Илеш филиалы, Максим Горький исемендәге, Муса Гәрәев исемендәге хуҗалык игенчеләре бердән кушылды. Район авыл хуҗалыгы идарәсеннән алынган мәгълүматлар буенча, бүгенге көнгә 950 гектар мәйданда борчак, 450 гектарда көзге бодай, 300 гектар мәйданда көзге арыш культуралары тезмәләргә салынды. Рим Шамсутдинов җитәкләгән Үзәк МТС предприятиесенең Илеш филиалының уңган игенчеләре кышкы бодай культурасыннан уртача һәр гектарыннан 45 центнер уңыш алып куана. МТСлар алдында 1400 гектарда кышкы бодай, 400 гектарда арыш, 300 гектарда борчак, 600 гектарда арпа, 1400 гектарда бодай, 888 гектарда көнбагыш, 720 гектарда арапс культураларын җыеп алу бурычы тора. Безнең иҗади төркем 22 июль көнне килгәндә Ишкар авылы янындагы 210 гектар мәйданны биләгән кышкы бодай басуында шәмле хезмәт кайны иде. 11 сап-сары комбайннар бер-бер артлы төшеп, иксез-чиксез диңгез иңләгән кораблар сыман йөткән басуларны гизә иде. Көннәр яхшы торганда урып-җыю эшләрен тизрәк төгәлләргә кирәк. Шуңа да тырышып, кара тиргә батып эшли ялан батырлары. Хуҗалык уңганнары Илнур Гаязов, Ринат Нәбиев, Булат Миңнуллин, Макдон комбайннарында игеннәрне тезмәләргә салып чыккан. Алар артыннан Нью-Холланд комбайннарында тырыш егетләр Алмаз Таймасов, Илнур Газизов, Ферзер Хабиров, Денис Гыйлметдинов, Әсләм Гыйзатуллин, Филүс Казыханов, Азат Ганиев, Илдус Шафиков, Алмаз Хаҗиев, Булат Бәдертдинов, Челленджер комбайнында Денис Таюшев тузаннар туздырып, узыша суктыралар. Алтын бәрабәренә тиң ашлыкларны Ринат Нигъмәтдинов, Рәфис Әмиргулов, Илдар Насипов, Миргаяз Имамов, Наил Хафизов КАМАЗ автомашиналарында бер өзексез Ишкар алаяшты ындыр табакларына ташый. Игеннәрдән бушап калган җирләрдә МТЗ тракторына тагылган прижигыш белән уңган механизатор Руслан Даутов саламны рулоннарга төрә. Һәр минутның кадерен белгән МТСлар ашлыкның бөртеген дә әрәм-шәрәм итмичә җыя. Алар вакыт белән исәпләшмичә бер сменада эшли. Кыр уңганнарын поварлар көненә 3 тапкыр кайнар аш белән сыйлый. Айгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.